Ирлер теориясы яки бүтін дүния соғышлары теориясы. Бұл серияда сөз екінші бүтін дүния соғышы хақында барар. Алдағы серияда сөз барған енді бірінші бүтін дүния соғышы хақында. Ол 1918 жылда төгіліне бетінде Версаль келішуі білән һәм дүния яши башлый шушы Версаль келішуі негізінде. Әмма енді алдағы серияда да айттым, ол шу қадар дәрежеде ғадел түгіл итеп түзіле менә шушы килешү. Җиңүче илләр үзләренең теге җиңгәнлекләреннән файдаланып, шул кадәр дәрәҗәдә җиңелгән илләрне талыйлар, аппетитлары башланып инде шундый. Һәм алар менә шушы икенче бөтен дөнья сугышына нигезне шул вакытта ук салып калалар 1918 елда ук. Шуңа күрә менә бу ике бөтен дөнья сугышы арасы шул кадәр дәрәҗәдә аз була. 18 елда тәмамлана, 39да бит инде башлана. Германияны бик нык талыйлар бит инде, иң нык талыйлар инде Германияны, һәм аның бөтен колонияләрен тартып алалар, һәм чынлап торып менә немецлар яшәгән территорияләрне бер нәрсәгә дә карамыйча башка илләргә бирәләр. Мәсәлән, анда Судет өлкәсен бирәләр чехларга, Чехословакияга, немецлар яшәгән төбәкләрне бирәләр. Польшага бит инде Клайпеданы бирәләр, Литвага. Һәм Венгрияның да мәсәлән Трансильванияны бирәләр, анда венгрлар яшәсә дә Румынияга, чөнки Австро-Венгрия бит инде сугышкан була. Теге җиңелгән илләр ягында һәм Воеводинаны бирәләр Югославияга. Бик зур репарацияләр Германия түләргә тиеш була, зур суммалар, һәм бу репарацияларны игълан итүгә үк анда Германияның җитәкчеләре әйтәләр инде, без моны түли алмаячакбыз дип. Әле чыпчын немецлар яшәгән төбәкне, менә Германияның көнбатышын, аны алдап, йолдап, бу халыкара контроль, демилитаризацияләнгән теге коралсызландырылган зона дигән әйбер белән, онсына да теге Франциялар теге кулларын сузалар инде. Германияның теге икътисади зоналарын дип әйтик инде. Чын немецлар яшәгән урыннарны. Өстәвенә илдә бит инде шуны кадәр күп кеше үлгән, һәм теге бу халык инде шундый теге реванш көтеп үч алабыз дип яши башлый. Анда шундый уйлар туа Германиядә, чын мәгънәсендә. Һәм менә шушы шартларда без менә бу теге үчне кире кайтарабыз дигән халыкта бит инде шундый теләк бар. Һәм менә шушы теләктән файдаланып, властька килә бит инде диктатор Гитлер килә. Бу инде ул инде менә шушы Версаль килешүен яңадан карап чыгабыз дигән теләк белән халыкның күңеленә үтеп керә менә шушы тәкъдиме белән. Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк, менә бер сугышта, бу бөтен сугышларга да кагыла, бер сугышта буш урында барлыкка килми бер кайчанда. Бу инде теге ил тыныч кына яшәп яткан һәм аңа һөҗүм иткән очракта түгел. Гадәттә менә ниндидер ул очракта да әле күпмедер дәрәҗәдә әйтеп була, менә әгәр дә теге берәр ил каядыр һөҗүм иткән икән, аның барбер аңа кадәргә теге әйтәләр бит инде ахыр заманның беренчел теге билгеләре дип инде. Шуның шикелле үк менә аның да билгеләре була. Әгәр дә мәсәлән кызык өчен генә булса да сугышка кадәрге Германияга, анда мәсәлән һөҗүм иткән илләргә, башкаларга һөҗүм иткән менә шушы агрессор илләргә карасаң, Италиягә, мәсәлән, Японияга, анда күреп була ике төп билгене. Беренчесе, андагы элита ул халыкны сугышка әзерләгән. Ул сугышка әзерләнгән, ул күренеп тора инде. Чөнки анда барлыкка килә менә шушындай хәрби риторика, ул халыкны теге коралландыра башлый һәм дошман эзләү башлана. Мәсәлән, шул Германиядә бит инде яһүдиләрне дошман дип игълан итәләр, анда теге шундый терминнар уйлап табыла, унтерменши, ярым кешеләр инде, кеше хайван да түгел әле, кеше булып та җитмәгән немецлар теге чын кешеләр, менә калган халыклар, алар инде бик үк кеше түгел. Шундый терминнар уйлап табыла, тыштан дошман эзли башлыйлар. Һәм менә сугыш ул
бу элита өчен еш кына кирәк була бүтән проблемалардан котылу өчен. Мәсәлән, хакимияткә властьта калыр өчен кирәк. Үз проблемаларын хәл итер өчен. Мәсәлән, аны Рус-Япон сугышы алдыннан инде, мәсәлән, Плеве әйткән бит инде, эчке эшләр министры, ул әйткән, ул керткән термин бар, маленькая победоносная война дип. Алар күрәләр, менә илдә халык риза түгел, патша хакимиятенә революция көтелә, әйдәгез менә сугыш оештырабыз, халык патриотизм нигезендә берләшә, әйдәгез доброволец Батыргали агайлар китәләр сугышка, халыкны менә шушы теге ярсыган өлеше дип әйтик инде, революция ясарга мөмкин, урамнарга чыгарга мөмкин булган ирләр китеп баралар сугышка, аларга менә кулларына корал бирәләр, менә дошманга каршы сугышыгыз. Алар әйләннән кайтамы, юкмы, инде җиңәбез икән, илдә көчле патриотизм рухы башланачак, берәүнең дә инде бу хакимиятне бәреп төшерәсе килмәячәк, бөтен әйтәчәкләр, менә без анда мичтә арыш соккан макакыйларны җиңдек, теге Рус-Япон сугышы доброволец Батыргали агай әсәрендә шулай дип әйтәләр бит инде. Менә без җиңдек, әйдәгез, димәк, бу хакимиятнең, илдәге хакимиятнең теге власть срогы зая тагын ничәдер елга, анда уйларга кирәкми инде җиңгәч, ничәдер еллар буена без нишлибез дип уйларга кирәкми, халык берләште. Һәм халыкта килеп чыккан илдәге икътисади проблемаларын да шуның белән аңлатып була. Нәрсә, шушы сугыш белән аңлатып була. Мәсәлән, кибетләрдә чиратлар бар икән, ашарга юк икән, хезмәт хаклары халыкның кимегән икән. Сугышка китте, ул бит инде аңлашыла. Әле халык шул теге зарланган кешеләрнең үзе башына сугырга мөмкин. Сез нәрсә монда тавыш чыгарып йөрисез? Әнә безнең анда кешеләр анда сугышта үлеп ята безнең ил өчен, сез монда ашарга сорыйсыз. Кешенең теге авыз ачарга да ирек бирмәскә мөмкин, халык үзе үк. Һәм әйтүемчә инде җиңү була икән, инде ул зур теге илдә патриотизм рухы тудырачак. Менә һәм тагын бер күренеш шундый халыкта күзәтелә. Монысы инде теге шушы халык, элитаның халыкка җиткергән шушы сигналлары дип әйтим инде, халык тарафыннан кабул ителүе. Мәсәлән, шул ук сугыш алдындагы Германиягә карасак, анда шундый ук хәл күзәтелә. Мәсәлән, кешеләр анда хәрби кеше инде ул теге шундый бер чын ирлек дип санала. Хәрби кешеләр алар шундый популярга әйләнә. Мәсәлән, алар белән фотога төшәләр, ниндидер теге җырчыларны, мәсәлән, карасаң, алар теге хәрби киемнәрдән җырлыйлар. Шуша хәрбилек ул шундый бер мода, шаукымга әйләнә һәм ул бик модалы, аңа теге сүз әйтергә ярамый. Чын ир икәнсең инде син анда теге ниндидер андый эштә эшләп йөрергә тиеш түгел, чын ир икәнсең, менә хәрби кеше бул. Менә шушы милитаризм ул теге халыкның теге бөтен җиренә үтеп керә дип әйтеп була инде. Мәсәлән, мисал итеп карасак, һәм әле элита илнең дип әйтим инде, монда бер генә кешене әйтеп булмый, без теге әйтәбез икән инде, мәсәлән, бер генә кеше моның белән эшли дип әйтү дөрес түгел. Бу элита хакында сүз бара. Мәсәлән, Италия беренче дөнья сугышында зур уңышларга ирешә алмый, үзе теләгәнчә рәхәтләнеп талый алмый, чөнки анда аның хәрби уңышлары да зур булмый, ул теләгәнчә инде уңышсызлыкларга ирешә, армиясе дә теге җиңә алмый. Шуңа күрә ул бик аз гына эләктереп өлгерә. Шуңа күрә аларда шундый теге илдә икътисади кризис һәм шушы шаукымда, шушындай теге вазгыятьтә илдә революция булу, теге большевиклар, коммунистик идеологияле сул карашлы кешеләр килү куркынычы туа, куркынычы буржуазия өчен инде. Һәм шуңа күрә менә буржуазиягә кирәк була бүтән идеология. Алар уң карашлы һәм милләтчел карашлы Муссолинины хакимияткә китерәләр. Ул илне менә шушы без теге Римның дәвамчысы, итальяннар, алар дөньядагы иң шәп кешеләр. Менә безгә кайчандыр без Эфиопияны җиңә алмаган, без бөтенесен кирәкләрен бирәчәкбез дигән шундый идеология белән берләштерә. Сугыш башлый бит инде Абиссиниядә. Менә шулай итеп бу илне берләштерә. Һәм менә
кой вакытта теге гаҗәп булып кемгәдер тоеладыр инде, мәсәлән, нишләп Япония сугыш башлый Америкага каршы, Перл Харборга ник һөҗүм итә, кайда Япониядә, кайда Америка, нәрсә бүлешәләр алар Тын океанда. Менә Япониядә дә шундый вазгыять була. Алар аграр ил була, авыл хуҗалыгы иле, һәм алар теге индустриализациягә күчәләр. Һәм шушы вакытта, менә шушы күчеш вакытында бик күп кешеләр эшсез кала. Мондай күчеш ул бит инде беркайчан да эшсез узмый. Безнең күчеш заманында яшәгән бар. Менә үзегез беләсез, ул бик авыр заман, бик күп кешеләр эшсез, алар кая барып сугылырга белми, ирләр эшсез, эш юк, кризис, нәрсә эшләргә белмиләр. Һәм менә Япониянең элитасы аларга идея уйлап таба. Без бөек Азия халкы, менә Европа халыклары безне кешегә санамый, без менә Азия илләренә бәйсезлек алып киләчәкбез. Без элиталы ил, элиталы халык, без менә шушындый кешеләр, менә безгә бөтенесен җиңә алачакбыз. Без Азия илләренә бәйсезлек алып киләбез. Менә шушындый әйбер белән, илдә күпме ирләр бар, шушы хәрби идеология сеңдерелә, халык күтәреп ала, алар хәрби теге рух артак кешеләрдә, алар бит инде менә япон кешесенең шундый теге ние тудырыла, менә алар мәсәлән теге үлемгә дә баралар, камикадзан да килеп чыга бит инде, әгәр дә син дошманга бирелергә тиеш түгел, харакири ясарга тиеш, үзеңне үтерергә. Менә шундый идеология ул халыкка еллар буена сеңдерелә. Һәм сугышка кадәрге мәсәлән матбугатны укып карасаң, матбугатны, китапларны, әсәрләрне, ул илләрдәге җырларны тыңлап карасаң, аларда барысы да хәрби идеология белән сугырылган һәм шул яратып башкарыла. Менә икенче бөтен дөнья сугышына кадәр бит инде, Бөек Ватан сугышына кадәр бездә дә бит мәсәлән булган Фин сугышы булган бит инде, Япония белән бәрелешләр булып алган. Һәм шул вакыттагы менә бездәге теге матбугатны дип әйтим инде укып карасаң да, һәм хәрби җырларны тыңлап карасаң да, анда менә шушы хәрби рухның бик көчле булуын аңларга була инде. Шуңа күрә бер нәрсә дә буш урында булмый. Һәм тагын бер күренеш бар, менә дөнья сугышлары алдыннан була торган. Бу бөтен дөнья сугышлары алдыннан да булган, менә мин санап киткән. Һәр дөнья сугышлары алдыннан дөньяда тәртипсезлекләр башлана. Дөньяны дөресен әйткәндә теге лихорадит, урысча әйткәндә инде. Менә әгәр без карасак, беренче бөтен дөнья сугышы алдыннан да нинди генә сугышлар булмаган анда. Менә Италия сугышкан, анда Госманлы империясы белән, теге Фәс сугышлары, теге Мароккода барган кризислар, шундый сугышка әйләнеп китә язган, Балкан сугышы барган бит инде анда, Фарсы култыгында анда теге чын теге сугышык булмаса да шундый теге киеренке вазгыять туган. Франция белән Британияда шулай ук теге эләгешеп китә язалар, колонияләрне бүлгәләгәндә. Анда Латин Америкасы илләрендә дә тыныч түгел. Менә дөнья рус теге япон сугышы булган бит инде. Дөнья менә шушылай тыныч булмый. Теге катаклизмнары да була, менә шушындый теге дөнья, шушындый теге тынычсыз вазгыятьтә була. Һәм икенче бөтен дөнья сугышы алдыннан без карасак та, дөнья шулай ук менә тынгысыз булган инде. Анда кризислар, зур кризис булган бит инде, икътисади кризис һәм шулай ук Латин Америкасы илләрендә сугыш, Чак сугышы, бик зур гражданнар сугышы була бит инде. Испаниядә, анда Германия, Италия килеп тыгыла, бу яктан Советлар Союзы булыша, республиканецларга но пасаран дигән сүз шуннан килеп чыккан бит инде. Италия Абиссинияга бәреп керә. Япония сугыша бит инде, Кытайда шулай ук Советлар Союзы белән дә бәрелешеп ала, 2 тапкыр шушы Фин сугышы килеп чыга. Һәм менә шушындый теге тынгысыз вазгыять була, чөнки теге тәртип ул вакытта бит инде дөньяда тәртип урнаштырырга тиеш Милләтләр Лигасы дигән оешма, аның бернинди авторитеты да калмый. Менә бернинди авторитеты да булмый, аны тыңлаучы да булмый. Һәм менә анда мәсәлән Советлар Союзын чыгаралар, Милләтләр Лигасыннан, ул нәрсә уйлап та бирмей. Һәм нинди дә теге килешүләр төзиләр анда илләрнең, мәсәлән Германия тартып ала анда Клайпеданы, Литвадан
бар дип тә белми аны милләтләр лигасын. Һәм икенче бөтен дөнья сугышы алдыннан шундый әйбер була, менә җиңүче илләр аларга вазгыятьне шул килеш калдырырга кирәк бит инде хәзер. Ничек булган, шулай калдырырга кирәк. Аларның көчләре булмый. Шуңа күрә монда бер шундый гыйбарә бар, провоцирование слабостью дигән. Алар менә шушы көчәеп килгән Германия сугыш башламасын дип, безгә һөҗүм итмәсен, теләсә кемгә генә Советлар Союзына һөҗүм итсен, безгә генә һөҗүм итмәсен дип, алар төрлечә аңа ташламаларга баралар инде. Алар Судет өлкәсен бирәләр, Австрияны бирәләр, шушы Клайпеданы бирәләр, алсын гына менә, аннан соң Чехословакияны ашап бетерә. Аннан соң күрәләр, менә берничек тә моны тынычландырып булмый, бу берсен сорый, ала, икенчесен ала, моның аппетиты артканнан арта бара. Һәм инде ул Польшага барып кергәч, башлана инде икенче бөтен дөнья сугышы. Монда теге Советлар Союзының да шундый позициясе була, менә миңа тимәсеннәр, сугыштан читтә калырга кирәк, сугышын башлангыч өлешендә булса да, сугыштан читтә калырга кирәк. Шуңа күрә әйтәләр бит инде, менә Гитлер белән килешү төзегәч, һөҗүм итешмәү турында Сталин әйткән инде, дип язалар бит инде истәлекләрдә. Мин обманул Гитлера дип әйткән инде. Гитлерны алдадым, менә ул безгә һөҗүм итмәячәк хәзер. Шундый сүзләрен язалар бит инде, ни дәрәҗәдә дөрестер, әмма бу килешү бит инде булган. Гитлер белән сугышмау турында килешү төзелә. Һәм шушының белән бит инде икенче бөтен дөнья сугышы башлана, бик озак бара, бик озак дәвам итә бит инде. 39 елда башлана, 45 елның сентябрына кадәр дәвам итә. Япония белән сугыш белән тәмамлана бит инде. Һәм бик кан кыйгыч, искиткеч дөньядагы теге фаҗигале сугышларның берсе. Күпме кеше һәлак булганын әлегә кадәр берәү дә белми. Инде анда 55 миллионнан 80 миллионга кадәр дип язалар. Иң күп корбаннар инде Советлар Союзында, Кытайда, Германияның үзендә, Польшада бик күп кешеләр үлә бит инде, аның территориясендә бик зур сугышлар бара, күпме җимереклек, күпме хәрабәләр. Һәм нәтиҗәдә бу Германия, Италия һәм Япония һәм аларны яклаган илләрне җиңү белән тәмамлана. Ялта-Потсдам килешүе төзелә. Башта Ялтада килешәләр җиңгән илләр, Британия, Америка һәм Советлар Союзы ничек дөньяны бүләчәкбез дип, һәм Потсдамда башта җиңүче илләр өчәү була. Аннан соң алар исемлегенә кертәләр, төп илләргә кертәләр инде Франция белән Кытайны да. Германиядән аның иң сугышчан дип атап алган өлеше инде Көнчыгыш Пруссия бөтенләй тартып алына. Ул Польшага бирелә бер өлеше, Кёнигсберг, Калининград Советлар Союзына бирелә. Германияның көнчыгышындагы бик зур өлкәләр ул Польшага бирелә. Бик зур территорияләрне тартып алмыйлар. Анда Италиядән инде Истрия ярым утравы тартып алына, анда Япониядән колонияләрен алалар, Италиядән колонияләрен алалар, һәм Япония Курилны, Көньяк Сахалинны, Порт-Артурны Советлар Союзына бирә, Тайваньны, Кореяны алалар, аннан колонияләрен, Тынакендагы утрауларны алалар, анда Америка үзенә җыештырып ала аларын, Италияның Ливияны алалар инде, Абиссиния бәйсезлек ала, Сомалины кайтара дип әйтик инде, Британия контролына эләгә. Һәм әле тагын бөтен дөнья сугышларында шундый бер кызык әйбер бар, менә сугышны ничек башланасын һәм ничек дәвам итәсен бер кеше дә әйтә алмый. Мәсәлән, Германия һөҗүм итә Польшага 39 елда. Һәм ул инде 5 елдан соң Канада гаскәрләре белән Италиядә сугыша Германия. Бик гаҗәп хәл бит инде. Польша кайда, Италия кайда, Канада кайда, әмма дөньяда шундый теге зур үзгәрешләр була һәм нәрсә буласын бөтенләй әйтеп булмый. Кайсы ил кая китәсен һәм кайсы ил ничек атасын шулай ук әйтеп тә булмый. Мәсәлән, беренче бөтен дөнья сугышы вакытында сугышта бөтенләй дип әйтерлек инде теге роль уйнамаган, сугышның башыннан азагына кадәр дип әйтерлек инде теге Германия оккупация, Австро-Венгрия оккупациясында булган Румыния
иң зур табышлы ил булып чыга беренче бөтен дөнья сугышыннан. Теге Британия, Франция шундый позиция була инде. Советлар Союзы белән янәшәдә буфер дәүләтләр булырга тиеш. Шуңа күрә Румыниягә шундый зур территорияләр бирелә, аның территориясе 2 тапкырга арта. Бик зур территорияләр бирелә. Һәм шул ук вакытта, мәсәлән, анда теге әйтегендә җиңүче илләр, мәсәлән, җиңүче ил булган Италия әллә ни атышка ирешә алмый. Аның теге сугышка кереп китү сәбәпләренең берсе дә шул инде. Һәм теге нәрсә булып, кайда нәрсә җиңүче илгә атышлы булачакмы, җиңелгән илгәме, ансы шулай ук әйтеп булмый. Һәм шундый бер күренеш бар, менә җиңгән илләр, алар кайсы вакытта хәтта күбрәк атыла да, теге алга киткән вазгыять белән карасаң, шулай килеп чыкканы була дөнья тарихында. Тарих шулай кешеләрдән, илләрдән көлә дип әйтеп була. Җиңгән ил күпмедер вакыттан соң карыйсың, шушы җиңелгән, үзе җиңгән илгә караганда җиңелгәннең ниндидер кыйммәтләрен үзенә ала һәм үзе җиңелгән булып кала. Алар каршында үзе тез чүккән булып кала. Мәсәлән, моны әйтеп була инде. Хәзерге кайчандыр теге колонияләр тоткан илләрнең халкы, мәсәлән, шул ук илгә килеп, хәзер шунда әйтик җитәкче булалар. Мәсәлән, Британиядә булды бит инде, премьер булды. Шундый хәлләр булгалый. Теге җиңгән тарих шулай, бу тарихның шундый бер үзенчәлеге дип әйтик инде. Шундый бер кызык әйбер бар. Һәм әле Ялта Потсдам килешүен әйтеп бетерсәк инде, менә шушы илләрнең яңа чикләрен билгелиләр. Һәм дөньяда 5 ил, менә шушы Америка, Советлар Союзы, Британия, Франция, Кытай җиңүче дип булсалар да инде, һәм теге җиңелгән илләр калган илләрдән вак-төяк җирләр генә бүленә. Һәм төп җиңүче илне әйтеп була инде, барыбер дөньяда 2 двухвекторный система, 2 полюслы система урнаша дөньяда. Советлар Союзы һәм аның карамагындагы илләр, һәм Америка һәм аның карамагындагы илләр. Бу зур идеологик буларда аларны моңа кадәр теге уртак дошман берләштерә. Теге уртак дошманга каршы берләшү. Һәм менә бу килешүләрне төзегәндә үк инде булар арасында зур каршылык була, бу 2 ил арасында, 2 идеология арасында. Алар инде теге беләнмәйчә шикелле дип әйтсәң дә була инде буларның арасын. Алар бу килешүне төзегән вакытта ук ниндидер теге каршылык белән төзиләр һәм шуннан соң кораллану башлана, ашкынып кораллану башлана. Менә монда идеологик зур каршылык була, коммунистик һәм капиталистик дөнья каршылыгы. Һәм монда Ялта Потсдам килешүен төзегән вакытта колонияләр була. Әле дөньяда колонияләрдән азат ителмәгән була. Инде Советлар Союзы шушы әйбергә игътибар биреп, менә дөньялар азат булырга тиеш дип шушы як белән теге үзенекен этәрә. Инде Америка монда теге милек иреклеге булырга тиеш, кешенең шәхси хокуклары булырга тиеш дигән шигарны, менә шушы теге демократияны алга сөрә. Һәм моның тагын бер әйбере, менә шушы Ялта Потсдам килешүләренең Берләшкән Милләтләр оешмасы шул вакытта төзелә. Шушының нигезендә инде ул теге Милләтләр лигасының дәвамчысы дип әйтергә була. Һәм Берләшкән Милләтләр оешмасының шулай ук теге аның оешмалары да була. Аның карамагындагы оешмалар, ул менә халыкара суд, мәсәлән, инде бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы, азык-төлек программалары, аның оешмалары күп инде. ЮНЕСКО, мәсәлән, бөтен дөнья мәдәни мирасын саклау оешмасы, булар барысы да менә шушы Ялта Потсдам килешүендә, шушы 2 генә түгел, менә җиңгән илләрнең килешүе нәтиҗәсендә туган нәтиҗә дип әйтик инде. Һәм шулай ук шушы вакытта кертелә вето системасы.
ягъни дөньяның 5 иленә шунда хокук бирелә. Шушы җиңгән төп илләргә алар берәр дөньяда фикер кабул итеп ниндидер Берләшкән Милләтләр Оешмасы ниндидер карарга килә икән, бу илләрнең берәрсе әгәр юк дип әйтә икән, димәк, бу карар кабул ителмәячәк. Менә шушылай дип килешәләр. Колонияләр мәсьәләсе шулай ук монда каралмый, инде хәл ителми. Һәм шушы Ялта Потсдам килешүе төзелүгә үк бу илләр арасында итүемчә зур каршылык була һәм ул ниндидер һәр ил, һәр як үзе көчәерергә, теге якны җиңәргә тырыша һәм ниндидер эреле-ваклы сугышлардан башланып та китә. Мәсәлән, Корея сугышы, анда инде ике идеологик, ике як монда инде корал белән сугыша дип әйтергә була. Һәм алга таба да шушындай сугышлар була, әмма бу Ялта Потсдам килешүен әйтергә була, ул озак еллар дөньядагы Кариб кризислары була, дөнья атом төш сугышына китә язып кала, әмма барыбер ике ил, алар барыбер ике система дип әйтик инде, барыбер теге зур сугышка, атом төш сугышына барып җитмиләр. Гәрчә менә икенче бөтен дөнья сугышы, атом төш сугышы дип әйтеп булмаса да инде, әмма анда сез беләсез инде, атом төш коралы кулланыла. Америка, Япониянең ике шәһәренә атом бомбасы ташлый. Мондай әйбер була. Шулай итеп, Ялта Потсдам килешүе шулай төзелде 45 елда, әмма вакытлар уза һәм бу система шулай ук искерә. Бу хакта соңгы сериядә